Когда молодой был, наши день сабанты не проводили. Я сказал, я вырасту, буду сабанты проводить. Хәзер үзе Зәй шәһәрендә яшәсә дә 58 ел элек олы тормышка чыгып киткән Рифкать ага туган авылында елда зурлап бәйрәм уздыруны үзенә шулай максат итеп куя. Һәм менә соңгы 18 елда яшьлектә әйткән шул сүзенә тугрылыклы. Моның өчен аңа авылдашлары гына түгел, район җитәкчелеге дә рәхмәтле. Рифкать Михайловичка бик зур рәхмәт. Ничә елларында шундый зур бәйрәм артистлар белән үткәрәсез. Сезгә исәнлек телим, саулык, бергә булык, тынычлык булсын. Бәйрәм белән сезне. Бәйрәмнең төп иганәчесе Рифкать ага быел үзенең 75 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Чарада аңа бүләк бирелде. Шулай ук башка юбилярлар да хөрмәтләнде. Илназ Бак, Гүзәл Идрисова, Филүс Кахиров, Рөстәм Насыйбуллин кебек артистлар җыелучылар күңелен күрде. Ушакта уха пеште, мангалда шашлык чыжлады, балалар шаугыр килде. Җыелган халык рәхәтләнеп ял итте. Аяк яздырырга теләүчеләрне бию көе мәйдан уртасына чакырып торды. Спорт уеннарында халык үз итте, гер күтәрелде, чүлмәк ватылды, капчык сугыштырылды, келәмдә көрәш башланды. Авыл көне кичкә кадәр дәвам итте. Кышларын нибары бер кеше генә яшәп калучы Нариман җанланып китте. Быел чара үз туган ягында булып китәргә теләүчеләрнең күплеге белән аерылып торды. Гөлназ Хәсәншина, Рөстәм Шахапов, Нурлат хәбәрләре.